Әлеге мәчетнең мәхәлләсе бу бистәдә яшәүче Рәшидә Исхакый хөрмәтенә аның исеме белән аталган. 2008 елдан биредә имам-хатиб булып, Татарстан мөселманнары дини нәзаратының хәзерге мөфтие Камил хәзрәт Семигуллин эшли башлый. Әссәламу алейкум. Күпләрегез инде аңлап алгандыр. Бүгенге чыгарылышны Казан шәһәренең Тынычлык мәчетенә багышларбыз. Тынычлык мәчете Казанның Мирный бистәсендә урнашкан. Хәзерге вакытта ул Мелитополь урамы 15-нче йортка карый. Кайбер чыганакларда гыйбадәтханә 1980-1999 елларда төзелгән диелә. Әмма беренче җомга намазы биредә инде 1996 елның 7 июлендә укыла. Әмма тантаналары рәвештә мәчет 1998 елның 21 августында ачыла. Мәчет проектының авторы Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясының атказанган архитекторы Герман Бакулин. Гыйбадәтханәнең бинасы ак кирпечтән салынган. Ул 2 катлы, 1 заллы. Манарасы төньяк фасадына куелган. Аның нигезе бер үк вакытта төп керү кырылмасы булып та хезмәт итә. Манараның 2 ягында кечерәк кенә янкырмалар калкып тора. Әзәнәсе түгәрәк балкон белән чорнап алынган. Фасадларның эшләнешендә сынык ук сыман ышлана торган яссы уемнар һәм кызыл кирпечтән төзелгән тимпаннар оста файдаланылган. Мәчеткә кергәч тә иң элек вестибюльгә эләгәбез. Аннан 2 яктагы ян баскычлардан бераз гына төшсәк, ирләр һәм хатын-кызлар өчен билгеләнгән гардероблы холларга үтеп була. Ә инде вестибюльнең үзәк баскычыннан менсәк, төп гыйбадәт залына күтәреләбез. Аның михрабы 5 кырлы. Залның өске өлешендә хатын-кызлар өчен көйләнгән антресоль бар. Антресольга үзәк баскычның 2 ягында урнашкан бер өлешле тар баскычлардан узарга мөмкин. Көнбатыш фасадта гыйбадәт залына тышкы яктан алып менә торган тагын бер баскыч каралган. Мәчетнең архитектурасына ачыклык керттек, ләкин мондый мәһабәт бинаны кемнәр җитештергән соң? Ул чорда Тынычлык бистәсенә килеп урнашкан халыкны төрле милләт, төрле төбәк вәкилләре тәшкил иткән. Илгәре заманда монда мәчет кенә түгел, хәтта зират та булмаган. Коммунистик шыр узып аз гына җылы җилләр исә башлагач, дин ирегендә сүз генә түгел, гамәлләр дә рөхсәт ителүгә үк, бистәдәге мөселманнар тиз арада бер-берсен табыша да, динне торгызу, милләтне уяту турындагы хыяллар белән яна башлый. Белемлерәкләре бистә халкына ислам тәрбиясен бирүгә керешә. Халык эзәрлекләүдән курыкмыйча намазга баса. Дингә бигрәк тә сусаганнары ерак дип тормыйча, Казанның Әҗем мәчетенә үк җомга намазларына йөри башлый. Тапшыру башында искә алынган Рәшидә абыстай Исхакый нәкъ шушы чорда дин гыйлеме таратучылардан була. Укулар башланып китеп берничә дәрес бирүгә үк Рәшидә абыстай үзенең шәкертләренә без Тынычлык бистәсендә мәчет салырга омтылып карыйк ди. Халык тәкъдимне күтәреп ала һәм шунда ук 20 кешедән торган мөтәвәллият сайлап куялар. Алар арасыннан 80 яшьлек Гомәр хәзрәтне имам, ә Хафизулла хәзрәтне рәис итеп сайлыйлар. Рәшидә абыстай турында берничә сүз сөйләп үтмичә булмый. Әлеге абырлы ханым Татарстанда гына түгел, бөтен Россия, хәтта дөнья киңлекләрендә дә танылган дип юкка гына әйтмиләрдер. Аның исән чагында янына төрле илләрдән журналистлар, дин әһелләре килә. Чөнки ул илебездә ислам динен яңадан аякка бастыру эшендә төп рольләрнең берсен үтәгән. Күпчелегебезнең әти-әниләре, әби-бабайлары намазга нәкъ менә Рәшидә Исхакыйның китабы ярдәмендә өйрәнә. 27 ел дәвамында кат-кат басылып чыккан әлеге юка гына китапчык татар дини әдәбиятының бестселлерына әверелә. Инде мәхәлләнең ни өчен Рәшидә исеме белән аталуы сораулар тудырмыйдыр хәзер. Рәсми рәвештә ул 1993 елның 17 февралендә теркәлә. Мәчет төзелешенә бик күп кеше хәленнән килгәнчә үз өлешен кертә. Күршедәге Борисково һәм Петровский бистәләрендә яшәүче мөселманнар да кушыла бу эшкә. Кемдер акчалата, кемдер төзелеш материаллары, транспорт, техника белән, кемдер үзенең куллары, үз физик көче белән Аллаһ ризалыгы өчен тырыша. Манара кую, мәчет мәйданын койма белән әйләндереп алу эшләрендә ул вакыттагы Татарстан мөфтие Рәшидә Исхакыйның улы Госман хәзрәт зур ярдәм күрсәтә. Булар хакында тулырак мәгълүматны Тынычлык бистәсендә яшәүче Рәшид бабай Нургалиев үзенең тарихи язмаларында терки.
Шулай итеп, гыйбадәтханә төзелеп җитә. 1998 елның 21 августында Тынычлык мәчете манарасына ярым ай куела. Гомәр хәзрәттән соң имам булып монда төзелеш эшләрен оештыручы Хафиз хәзрәт Рәхимов күп еллар эшли. Ул лайыклы ялга киткәч, аңа алмашка Камил хәзрәт Сәмигуллин килә. Тагын берничә елдан соң Камил хәзрәт Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең мөфтие итеп сайлана. Тынычлык мәчетенең ярым айы бүгенге көндә дә балкып, әлеге бистәдә мөселманнар яшәү хакында ерактан ук белдереп тора. Аны төзүчеләргә кыямәт көненә чаклы җария садакасы савабы язылып торыр иншааллах. Бер мәчет тарихы тапшыруның бүгенге чыгарылышында без сезне Казан шәһәренең Тынычлык мәчете белән таныштырдык. Хозур ТВ иҗат төркеме һәм тапшыруның алып баручысы мин Алия Мияссарова. Сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.